Көзілер көңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Bu dünyada kişilerini iki türlüge bölerlerdir. Öz-özün жеңе aluşular hem öz-özün жеңе almauşularga. Öz-özün жеңе aluşular öse тұрғанdır. Өзіңні өзің жеңу әлбәттә шулай тойыла. Ул тыйу белән бер рәттән килә кебек. Юк шул. Öz-өзеңне жеңу минемчә төзәлеп, үзгәреп үсүдер. Бу дөньяда каршылыкларны җиңәр өчен үзеңдә булган икеләнүләрне иң беренче чиратта җиңәргә кирәктер. Чөнки без тормышта үзебезне инкар итәргә, янарга, көрәшергә туганбыз, абынабыз, йыгылабыз, басалсак басабыз, артабан яшибез. Әгәр дә ялгышлыкларың йыга, төзәтүләрең бастыра алса, шул яшәү дип атала торгандыр. Андый мисаллар байтак кына. Бүгенге кунагыбыз да шундыйлардан. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм мин аның авторы Зифа Нагаева. Сенсацион кунагыма сәлам юллыйм. Аңлагансыздыр, ул Илсия Бадретдинова. Исәнмесез. Хәерле сәгатьтә, Илсия. Кәйфләр күтәренке дип уйлыйсы килә. Мин инде үзем генә түгел, тамашачыларыбыз сине бик көтеп алдык. Чөнкиләрдә күпләр беләбез диләр. Күпләр үткәннәрең белән дә кызыксынып килә. Хәзер интернет челтәрендә бит социаль юнәлештә халык бик әүдем дип әйтергә кирәк. Һәм бик үк белеп тә аңлап та битеп булмый дигәннәрнең берсе миндә. Каршыңда утырам. Шуңа күрә инде бик күп халыкны кызыксындырган сорауларга бүген җаваплар алырбыздыр. Бик кызу һәм кызык булачак. Менә син үзеңә башка артистлардан аермалы буларак бер юнәлеш алдың. Тәнкыйть күзлегеннән дөньяны актарып, билеки генә сукмактан зур юлларга үзеңнең иҗатыңны алып чыктың. Һәм нинди халыкның авырткан җире бар, җырга салам. Нинди күрмирәк калган җире бар, күрсәтергә тиешледер. Ник кычкырып әйтмибез дип кеше тын гына үткәргән әйберләрне шулай ук сәнгать аша, моңың аша, тавышың аша алып чыгып, куркмыйча, горур рәвештә җиткерү. Менә бу күңел Бу күңел халаты һәм монда тапшыруның башыннан ук әйтергә кирәк, сез теге сайладыгыз, менә чыктыгыз дип бу әзгенә без бергә чыктык. Без Илфак белән бергә чыктык. Монда бу минем генә юнәлеш түгел. Илфак Шигапов, кызганычка каршы инде мәрхүм Илфак Шигапов. Минем 13 ел яшәгән ирем, минем улымның әтисе, мине сәхнәгә чыгарган кеше һәм минем 350-дән артык җырларымны язган кеше. Минем бу юнәлештә эшләүемнең идеясы Илфакныкы иде. Мин ул вакытта 20 яшье, мин сандугачлар, алмагачлар турында җырлап йөри торган гап-гади авыл кызы. Нормальный гына җырчы. Аннан соң Илфак турдык сөйләштек, бергә яши башладык бит инде әле ул вакытта җырламыйдыр. Китте, ырылдыйсың ди. Син ырылдап җырлыйсың дип. Ул бит инде әзгенә холыктан да сизелә башлаганнарсың. Икебез бер төрле уйлыйбыз һәм башкалар кебек түгел уйлыйбыз. Ничектер шуннан соң китте, сиңа башка төрле җырлар кирәк дип. Һәм Илфак моннан 15 ел элек язды иң беренче җырым күңел дигән җыр. Ул бөтенләй татар эстрадасына ошамаган. Менә шуннан башланган нәрсә бөтенесе дә. Илсия Бадретдинованы Илфак Шигапов вакытында мәрхүм авыр туфраклары җиңел булсын, без әле берникадәр байтак кына сөйләшербез аның исемендә кулланып дип әйтергә кирәк, чөнки чынчынында бу иҗатның бик зур өлешен ул тәшкил иткән. Шулай бит Илсиянең дә язмышында бик зур роль уйнаган кеше. Мин әле соңракта аңа башларбыз дигән идем, син үзең хәтта рәхмәт дип әйтәсе килә, үзең шуннан башлавым да мөмкин дә түгел, чөнки минем иҗат турында сөйләшәбез икән. Илфактан башка күз алдына китереп булмый. Һәм бигрәк тә иҗатның башы турында сез миңа сорау биргәнсез икән. Илфак ул минем иҗатның башы. Иҗат башыннан алда Илсия ни турында нинди максатлар уйлап хыялланган икән дисәк, миндә берникадәр генә мәгълүмат бар. Ул аяк киемнәре, эске киемнәр модельләре булырга хыялланып, хәтта университетка укырга кергән кеше. Һәм инде бу юнәлештә дә дизайнер булсаңмы, бер югары белемле генә түгел, нинди дәрәҗәле үзеңнең бизнесларыңны булдыра торган леди булыр идең дип әйтә алам. Мин сине Инстаграмнарда бүгенге киемнәреңдә күзәтеп, көндә диярлек ниндидер
яңа күлмәк, көндә диярлек яңа формада, яңаша матурланып чыгасың. Аннары инде элек шул Илфак әйтмешли әйтә торган булган элек алай дип уйламагыз сез. Илсия бик катлаулы андый хатын-кыз түгел. Ул бик андыйны өнәп тә бетми торган иде. Ул Вьетнам рынокларында рәхәтләнеп йөреп, ул Кытай рынокларында үзенә матур киемнәр сойлап кия торган иде дип. Әйдә түгел, мин хәзер дә киергә мөмкин. Минем кайбер күлмәкләремнең сырыйлар менә, ой, моны нинди бутиктан алдың күпме дип. Аның бәясе 2000 булырга мөмкин. Һәм ул базардан алган кием булырга мөмкин. Кием бәядә түгел, кием кешедә я утыра, я утырмый. Шул модельер булып та киткән булырга мөмкин буласың. Җыр барыбер җиңгән. Кайсы вакытта Илфакка кадәрле менә бу кискен бер килт итеп калдымы күңелдә бер юк әле? Юк, мин җырчы булырмын дип уйламаган идем һәм хыялланмаган идем. Җырлыйдыр, рәсем ясыйдыр бәлки чактан, Илфак белән яши башлаганнан соң җырлар языла башлагачтан гына, ул уеннан гына килеп чыккан әйбер зифапа дөресен әйткәндә. Илфак язды менә шушы беренче җырын. Ул вакытта минем üzülеп ярата торган вакытым, кассета заманасы зәңгәр романтик магнитофонга куеп җибәрде, идәнгә утырдык. Мин җыр яздым ди, гитара белән. Ул бик матур тавышлы иде. Утырды, җыр китте, тыңлап утырам. 7 минут бара җыр. Сүзләрен дә аңламыйм. Көйен дә аңламыйм, күзгә яшьләр тыгылды, бетә дә белми ичмасам мин әйтәм, нәрсә соң бу? Менә бара. Илфак күзгә караган матурмы ди? Матурмы ди? Үләмме әйтәм, бигрәк матур Илфак. Ничекләр яздың менә? Ну, ямсыз дип әйтергә телем әйләнмәде. Сезнең бу яшәп киткән вакыт, бу безне только яшәп киткән вакыт. Нинди сәбәп таныштырды икән дисәләр? Миңа да кызыклы Илфак белән Илсияне кайсы вакыт аралыгы белән хәтерлисең? Илфак журналист булып эшләйдер, район гәҗитсендә. Гәҗитендә мин комбинат школьного питаниеда шунда торып эшләйм иде, укыйм, бөтенесе бер юлы. Ниндидер теге чаралар булганда 8 март яңа елларга үзәк мәдәният йортына чакыралар, җырлаштырырга. Мин бәләкәйдән үк теге авыл клубыннан үк килгән, аннан талантлар җыялар, сандугач кирде күңелгә, моңнарым ташый, шуның эше конкурслар йөртәләр ишенде. Шуннан чакыргалыйлар ниндидер бәйрәмнәргә. Илфак кергән колхоз председательләре белән дус бит инде, менә колхоз җыелышларына концерт тап кайтырга кирәк. Казан концерт тап кайтырга кирәк. Илфак утырганда, санаганда Казаннан бер артист алып кайтам да, калганнарын үзебездән җыям, барыбер Казан концерты кебек була. Инде ул дип акыллы бит, чыкканчык. Кергән мәдәният йортына сораган миңа бер-ике кыз бирегез әле. Минем белән авыллардан йөреп кайтырга. Әзмә шунда җырлаштырырга тора. Мин әйткәннәр. Айсылу Марданова исемле бер ютазы кызы. Бәк шибәр, бик моңлы бер кызы. Менә кушкан, менә моның мужигы да юк, моның баласы да юк, бар ердә китте. Менә шуннан башланды бөтен әйбер. Ярты ел буена теге 3 концерт эшлибез дә, бер роял итәбез, тагын эшлибез шулай. Илфак абый дибез, ул безнең начальник. Гаиләсе белән аерылышкан вакытта. Илфак ул вакытта редакциядә яши. Аерылышып йөри торган вакытлары. Ярты ел Илфак абый булды. Аннары Илфак дуска әйләнде. Аннары дустым минем битсенгә әйләнде дә, Илфак җаныга әйләнде дә турып китте. Барыбер да Илсия күңелләр тулып китә, менә синең аның хакында сөйләгән вакытта тыңлап торулары да берникадәр белгән кеше буларак та мин зур мәхәббәт белән тормышка чыктым син. Илфакка. Миңа калса аны мәхәббәт булырга мөмкин түгелдер. Ул котыш кеше. Безне бер нәрсә туктатмады. Яшь айырмасы, бер юк. Без нолдан башладык. Чөнки Илфак дигәндә өен калдырып чыгып киткән кеше, минем берәйберем юк, мин бала чага. Ул яктан да әтиләр ярдәм итә алмыйлар, бу яктан да ярдәм итә алмыйлар. Илфакның беренче гаиләсендә 2 бала, малае бар, кызы бар. Редакциядә эшләп йөри. Бер нәрсәсез әти-әниләр баш тарттылар. Туганнар сөйләшмиләр, дуслар сөйләшмиләр. Ничек? Илфак бит инде аерылышулар, дуслашулар үпкәләп тору вакытлары була. Илфак инде бүтән кануннар буенча кайтырга тиеш, гаиләсенә булырга тиеш. Мин 13 яшькә яшь Илфактан. Мин әтинең төпчек кызы. Мине булай итеп кенә үстергән. Мин тегендә җырлыйм, монда җырлыйм, бөтенесе менә отличница. Мәктәптә монда. О, все, бу Илсия кеше була. Һәм мин үземнән 13 яшькә олы кеше белән, әле официаль рәвештә аерылмаганда кеше белән яши башладым. Бу котыш көч булды. Бу бүтән туганнар өчен, ниндидер теге зур өметләр баглаган кешеләр өчен бу котыш көч булды. Бүтән нәрсә җимерелде. Алар өчен җимерелде. Безгә барыбер. Без ничек
сабый балалар кебек яратышадыр идек. Без мен 13 ел буена дөнья йөзендәге иң бәхетле хатын булдым. Жәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, җилләргә дә каршы бара алмый. Жәйләүләрдә тугай, тугайларда тургай, җилләргә дә каршы бара алмый. Сине уйлап янам, ник килмисең һаман, күңелем эзли сине таба алмый. Сине уйлап янам, ник килмисең һаман, күңелем эзли сине таба алмый. Берникадәр спектакльдән бер күренеш карап утырган кебек, хөрмәтле тамашачылар, бу менә дулап, нинди җырлары белән чыккан Исия шундый әлеге минутларда нечкә күңелле, искиткеч ярата белгән матур ханым булып минем янда пәйда булып утыра. Исия, ничек шул хәтле сөюне җимерә ала торган көч булырга мөмкин? Бик зурысын сәбәбен әзрәк беләбез. Ләкин инде бу турыда әйтми дә булмый. Менә минем әле сиңа бу сорауны биргәндә арка үзәкләрем иши. Кеше бәхетен эзли гомере буена, Мостаяга Кәрим әйтмешләй, кеше гомере буена эзләп таба алмый. Бик сирәкләргә тәтегән бәхет килгән сиңа. Ник шуны шундый ике көчле кеше саклап кала алмады икән дисәм? Хәзер сөйләүдән мәгънә юк. Менә шулай булды да куйды. Шаккаткыч. Мен Илфат миңа бер вакытта да кул күтәрмәде. Илфат мине өйдән күп чыгармады. Анда булды шундый сәбәпләр. Мен концерттан кайттым да, кимне салып тормыйча мен малайны җитәкләдем дә үзем чыгып киттем. Мен үзем урамга чыгып киттем. Илфат мине күп чыгармады. Чөнки яшәү яңадан яшәүне дәвам итүдә мәгънә юк. Бу хәл нигездә килеп чыгар идем аның юклыгы, юкка чыгу якты дөньядан, әгәр дә син һаман сайын түзеп аның янында калгансың. Чыгылсың. Түзеп дип әйтү дөрес түгел. Сез монда хәзер менә бу түзеп сүзе белән аны гына гаепле ясап калдырасыз. Дөрес түгел. Мен гомумән уйлыйм, кешеләр аерылганда, гаилә таркалганда бер генә кеше гаепле булмый. Бер вакытта. Миңа кирәк булгандыр көтәргә. Аңа кирәк булгандыр ашыгырга. Без икебез дә гаепле. Үзе җыр сүзләре сөйләп. Юк, бу җыр сүзләре, бу Салават Закиевичның җыр сүзләре. Искитәрлек. Әйе, сиңа кирәк булган ашыгырга, миңа кирәк булган көтәргә. Менә безнең гаиләдә нәкъ шушы әйбер килеп чыкты. Без икебез дә гаепле. Инде дә хәзер бу йолдыз булып балкып, күзләр күрмичә, колак ишетмичә шундый мәхәббәт, бер барлык, бер бөтен барлык булган, бер шар шундый беркемдә тиярлек тә түгел, кирелек тә түгел арагызга булган әйбер җимерелгәннән соң, тормышының бит инде бөтен җырның сәнгатькә күтәрелгән өлеше йолдызлыгы белән бергә дөп итеп килеп төшеп, шәшелгән төймә кебек вак кына диспе төймәсе кебек таралды. Таралды. Һәм шуннан соң инде икенче төрле язмыш бүленде, башланды. Аның авырлыкларын тапшыру барышында гына яңадан сөйләп торасы килми, ләкин төрле кеше төрлечә кабул итте синең бу халәтеңне. Күпләр әйттеләр, кеше кайгы килгәндә башына зарланып йөрмәй. Исия зарлана башлады диләр. Нигә ул чыгара зарлануларын сәхнәгә диләр? Чөнки кеше зур кайгы килгәндә әле үлем алдыннан вафатына кадәрле әйттеләр. Мин үзем ишеткәннәрне сиңа сорау бирәм. Кеше кайгысы зур булганда, кайгысын тизрәк җиңәргә тырышып, йөгерә, зарланырга урын калмый диделәр. Бәлки ансы дөрес, бәлки икенчеләр, кайберәүләре сине яклады, кайберәүләре Илфат яклы булып калдылар. Бүленде, сезнең бергә булган дуслар бүленде, сезнең белән барыбер янәш булган туганнар ике якка бүленде. Балалар бүленде язмыш. Менә шушы сүзләргә син ничек итеп әйтер идең? Ул зарлану идеме, әллә ул син эчтән янганыңны сәнгатькә чыгарып җырларыңа салу булдымы? Ул ничек аңлатыр идең син? Мен өйдән чыгып киткәннән соң бер мизгел эчендә калдым фатирсыз, эшсез, җырсыз һәм сәламәтлексез. Бер мизгел эчендә. Миңа бик күп сораулар язалар, сезнең кебек ябылыр өчен нинди дару эчәргә кирәк. Мин дә сорау бирергә дип утырмышта. Мин әйтәм, Ходаем сакласын. Аллам сакласын минем кебек ябылырга. Мин 2 ай эчендә 18 килограммга ябыктым. Рәхәт тормыштандыр инде күрәсең. Менә бу тиген мин исән дигән җыр. Әйе, битте, күп кенә интервьюлар китте, телевидениеларда мин югалдым, радиоларда мин югалдым. Мин хәзер бигрәк тә бу турыда сөйләп торасым килми.
Минем концертлар шатлап туктады. Һәм ачыктан-ачык әйткәнчә, Илсия бетте шушының белән. Чөнки минем җырларымны алдылар, минем җырларым бөтенесе Илфак Шигапов җырлары. Аерылганнан соң Илфак. Ярамый бу җырларны җырларга миңа. Мин бер нәрсәсе калдым, бетте Илсия проекты шушының белән ябылды дип официальный интервьюлар китте. Бүтән о җырчы түгел. Менә шуннан соң мин исән дигән программа ясадым 2 елдан соң. Бу бер нинди дә теге катаклизмнарга кагылышлай бер түгел. Бу кешеләргә мин әле бар дигән. Менә мин исән. Илфак турында җөмләләрне нитеп әйләндереп дип әйтәсе килә, тукталыш ясаганда инде әлбәттә ул алыштыргысыз вакыт аралыгы калган. Синең язмышың бер әйбер белән дә кабатланмый торган. Мин сизеп торам, син рәхмәтлесең бу вакыт аралыгына. Хәзердән килеп тамашачыларыбызны гел сагышландырып кына утырмый әле, бүгенге халәткә кайдасы килә. Илфак бит инде ул булай да язмаларында мин бик күп тапкырлар укындым. Интернетталарда да әле син миңа килер өчен генә түгел, Илфак Шигапов китте дигән хәбәрдән соң да, чөнки ул чынлап та күренекле журналист буларак та бик билгеле кеше булды. Һәм инде ул шулай ук син үзең кебек неординар, теге шиләгенә күрә капкачы кебегрәк булган инде булар, хөрмәтле тамашачылар. Ничек дип әйтим, бер-берегезне нык тулы иткән кешеләр, аның менә сине күрә, хәтта ул бер вакыт аралыгында язып чыккан, үзем укыдым, Илсиядан башка җырчы да юк кебек. Ул юклык тормышында, ул барда ук юклык бик зур бушлык булып курыккансыңдыр башта син. Чөнки ул бер бөтенлек, шул кадәрле сезнең бер бөтенлек. Хәзер менә хәтта Илфак шынлап та якты дөньядан киткәч, хәтта теге вакыттагы бушлык кебек түгелдер, сагыну, үкенү, аның өчен аны яшәтәсе килү теләге ул икенче төрле халәт. Шулай бит, Илсия. Ул бушлык мен өйдән чыгып киткәнче хасил булган иде. Менә мин шуны әйтәм шул. Ул менә бөтенләй юклыгы синең өчен теге вакыттагы шул юклык, ул вакытта ук шундый юклык, бушлык булгандыр дип уйлыйм мин синең халәтеңне аңлап. Кадерлесе идем кадерлемнең бәхетемнән, язмыш көнләште ялгызлыктан. Жаным өшегәндә җылы итеп миңа эндәштең, мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Һәм әйтәсе килә, бүгенгесе көнне җырларын барыбер башкарасың, ишетәбез. Бу зур эш эшләнгән эшләрнең юкка чыкмавы халыкка барыбер да ул җырлар белән син якынайдың дип әйтәсе килә. Бүгенге көнне яңадан яңа Илсия Бәдретдинова булганчы тагын да әйтәсе килә, менә ябыгу сулына мин үзем дә сиңа Инстаграмнарда карап сыкланып, һәрдаим карап барам сине. Бу Илсиядан сорарга кирәк, ничек ябыкты икән дип, чын-чынында да мин авырыйдыр дип тә гайбәтләрдә күп таралды. Сиңа инде яктылар инде, син инде үзең провокатор кебек. Менә син спровоцировать итәсең, рус телендә генә сөйләшеп утырган кебек сүзләр кыстырырга туры килеп китә. Син менә тик кенә тотарга ирек бирмисең халыкка. Үзең турында син халыкны гәпләшергә тәрәсең. Я син Инстаграмда тегеләй торасың, я булай торасың, я берәр төрле халәтеңне күрсәтәсең, я безнең халыкка, безнең менталитетка бик килешеп бетмәгән берәр сүз белән әйтеп куясың. Менә нәрсәсе килешмәгән. Менә үзеңнән сорыйга әле. Нишләп шуннан соң сине яу белән яза башлыйлар? Яртысы синең яклы булып, яртысы инде сине хурлап яза башлыйлар. Бу сез менә сүзне кая барасыз? Сез мине ике йөзле димәкче буласызмы? Сез сүзне кая? Менә минем үземнән сорау бирәсем килә. Син үзең шундыйсыңмы син? Син үзең белән шулай тотасың да кайбер кешенең бит әйтәсең инде, менә бу җирен әйтми торыйм әле. Син шуны сәхнәгә алып чыгып җырларда җырлыйсың, кимчилеген, җәмгыятьнең, хуҗаларны хурлап. Әйтәм шул. Менә шул. Нинди максат? Максаты. Чөнки без менә карагыз әле, нишләптер шуның кадәрле матурлап күрсәтергә өйрәнгәнбез бөтен әйберне.
Мин сезнең белән чагыштырганда әзрәк яшьрәк кеше буларак, бәлки тәҗрибәм әзрәк кеше буларак монда сүз сөйләргә тиеш түгелмен. Ләкин миңа 37 яшь, алай да әзме күпме тормышны күргән, мин карыйм, менә кешеләргә карыйм. Бездә менә шулай матур инде. Бездә бөтенесе дә матур инде. Ишәктер. Бездә менә бернинди проблема да юк. Безнең татарда алкашлар юк, безнең татарда. Бу Аллам сакласын, эчәләрме соң инде? Юк. Бездә наркоманнар юк, бездә коррупция юк, бездә аборт ясатмыйлар. Бездә любовниклар юк, бездә. Бездә шуның кадәрле идеаль бөтен тормыш. Шаккат кызык апа. Бүгенге көндә залда 1000 кеше утыра икән, аның ким дигәндә бер 60%-на бу эшләр бөтенесе дә таныш. Күптәннән. Һәм аларга шок түгел. Менә миләргә чыгам да әйтәм дә, әйе шулай шул диләр. Юк дигән кеше юк. Без үзебез куркак, күпме мөмкин инде кайын агачы турында җырларга. Безнең ислам кануннары белән, безнең тәрбия кануннары белән, безнең электән килгән үзебезнең яшәү рәвешләребез белән без зауыклы итеп тамашачыны тәрбияләргә сәхнәгә Безнең ислам кануннары белән без сәхнәгә чыгарга тиеш түгелбез. Юк, шулай Һәм безнең ислам кануннары буенча без алдарга тиеш түгелбез. Ислам кануннарына шулай ук Исия үзе дә буйсына, дугалар укый, ләкин ул көне сәхнәдә хөрмәт тамашачылар. Менә мин кем атыгыз мине. 5 тапкыр намаз укып, мәчеттән мәчеткә йөри башласам, минем балам ачка үлә. Бу минем эшем. Һәм мин үлим. Мин менә мин үземчә ышанам. Мин ятсам да укыйм, торсам да укыйм. Мин анарга үзем аңламаган әллә нәрсәкәйләр белән мөрәҗәгать итмим. Мин Ходаем дим, Аллам дим, мин әби өйрәткәнчә. Син мине күрәсең дим, күрәсең әлбәттә. Ул мин аны кылы иттереп тә кабул итмим, мин аны кызы иттереп кабул итәм. Без кыз белән әти кебек кабул итәм мин аны. Ниндидер теге кылы нәрсәсе дип түгел менә мин сиңа әйтим. Юк, ул мине бу дөньяга тудырган икән, ул мине ярата дигән сүз. Ул мине уже яратып тудырган. Мин анарга әйтәм, ярар авырлык бирсә ярар, мин әйтәм, гынах эшләдемме? Яхшы, мин әйтәм, мин моны кабул итәм. Яхшы, мин әйтәм, мин аңладым. Наверное, шуның өчен булгандыр. Әйтәм, алдагы көннәремдә алай итмәскә тырышырмын. Давай бәхет бирим миңа, пожалуйста, ягъни. Мин беләм, ниндидер авыр моментларымда сыртымнан җитәкләп, кайдыр алып барганымда хис итеп торам. Ходай тәгалә кәймен. Мин теге мактанып утырасым килми, ниндидер балалар йортларына ярдәм итү, ниндидер хәйрия концертлары. Мин һәрбер концерт сайын диярлек берәр гарипкә, берәр әбигә, нигә хәйр биреп калдырам. Мин күчтәнә ишелтәм тигендә монда, мин аларны санап утырасым килми. Алар изгелек түгелме? Мин обязательно мәчеткә илтеп биргән генә изгелек булып саналам. Обязательно дуга укыган гына. Ислам кануннары дигәнемне мин беренче шаратка куймадым, Исия. Мин инде шулар белән бердән без бит тәрбия алганбыз шул ислам кануннарыннан дип кенә әйтеп, зауык белән тәрбияләү сәхнә эше дигән әйбер. Менә миңа ул баксаң ошый, мин ул юнәлештә бөтен кабул итәм, бөтен фикерләүләрендә. Ләкин мин дә шулай дугалар да укыйм. Ләкиннәрдә менә синең әйтүләрең тамаша залында син проблема күтәрәсең. Син проблемалар күтәрәсең җырларында, халыкта, халык арасында булган проблемалар күтәрәсең. Теге Жириновскийлар күтәргән кебек күтәрәсең җырларда. Ләкин ул синең социаль мөмкинчелекләре концертка килергә дә булмаганнар, шул ук синең эчкечелек белән өйдә утырганнар, кулыннан бер нәрсә килмәгәннәр, сине ишетми. Ничек ишетмисеннәр, ул залда утыра торган яртысы ишә дә атна буена, икенче көнне айный да менә дигән кеше. Килә дә утыра. Исия Бадретдинова бу иптәшләр, аларның күбесе өйдән чыга алмаганны Исия Бадретдинова үзе белә микән, аларның билет какчалары булмый, чөнки аларга бит шәраб алырга китәргә кирәк. Яхшы, сез уйлыйсыз, концертка йөри торган кешеләр булай теге китеп эчмиләр инде берсе дә. Алар белән только идеал кешеләр генә килеп, алар йөри торган тамашачыларыбыз ишетеп утыралар, Илсия. Мин бит аларны яманлап әйтмим, бу бит һәр кешенең үзенең эше. Мин бит алай булырга тиеш түгел дип әйтмим, ул аларның шәхси тормышы. Син димәк, шишелеш табар өчен түгел, бу максатка ярашлы, ниндидер максатка ирешер өчен түгел, син шын барлыкка әйләндереп, көндәлек тормышны үзләренә яңадан кайтарып әйтеп кенә бирәсең. Минем әйтәсе килә, без шундый ук кешеләр. Алар да шундый ук кешеләр, без барыбыз да тип-тигез. Әгәр дә минем концертымда утыра икән, мәсәлән, анда идән юучы апа, аның алдагы берничә рәт алдан утыра икән берәр зур гына дәрәҗәдәге начальник кеше, сәхнәдә басып тора микән мин? Без бөтенебез дә кешеләр. Без ялгышабыз да, эчәбез дә, айныбыз да, тереләбез дә, үләбез дә, без бөтенебез дә кешеләр. Синең иң зур ялгышлыгың тормышта?
37 ел гомер эчендә. Гаиләмне саклап калам. Ник матур җавап. Һәм инде күп тапкырлар алданырга туры килдеме? Чөнки менә син дөресен әйтеп, дөресен сөйләп, җырларда проблемалар күтәргәндә, ул теге кайбер җирдә син алданмаска чакырасың халыкны. Кайбер вакыт теге билегез, күрегез сез чынбарлыкны. Шактый. Һәм яратам дигән зур сүзгә ия булырдай, әлегә кадәрлек булган матур мөхәббәтең, сөюеңнең урынын алыр кеше бүгенге көнне бармы? Булыр дип уйлыйсыңмы? Бик хыялланам. Бик. Ничек син ул кешене күз алдыйсың? Ул нинди әлегә кадәрлек булган ялгышларны кабатламаска тиеш, нинди әлегә кадәрлек булган кемнеңдәдер илфактан башка да түгел, үзең өчен кимчелекләре булмаска тиеш һәм нәрсә өстенлек итәргә тиеш Исия Бадретдинова өчен ул кешедә? Ул мине алдамаска тиеш. Бер качанда, бер нинди сәбәп буенча. Һәм ул Исия бар бит шундый алдаулар. Сиңа авыр булмасын өчен алдый кайбер вакыт якыныңда торган кешең, бергә булган кешеңдә. Сиңа авырлык килмәсен өчен ди ул. Шулайрак әйтергә туры килде миңа ди. Безне алдамыйлар фақат әти-әниләр генә. Алар авырлык килмәсен. Алар бик дөрес кеше эзләп башкача кияүгә чыгалар микән Исия Бадретдинова дип кайгырып утырсалар, нишләтербез халыкны? Юк, элементар мин теге әллә нинди. Шулай да син ул кешенең нинди якларына өстенлек бирер идең? Ул кеше эчмәскә тиеш. Беренче чиратта Беренче чиратта. сәнгать кешесе итеп күрәсеңме син ул кешене? Минем улым бар Зифата. Аның янына да якынлаша идек, үзе менә килеп җитте. Бик матур Нариман үсеп килә бит. Шундый матур малай, матур җегет, бик сирәк кенә күрсәтәсең син аның фотосурәтләрен Инстаграмда, күзләр тимәсен дип, мин үзем дә шулай дип язам аңа. Ул бала бик үткен шундый кирәкле матур сыйфатларын туплап үсеп киләдер кебек тоела миңа. Сездән алып яхшы якларын, чөнки ул булай дигән бит белек чакта. Икегезгә карап, мин артист булмыйм, артист хатын алмыйм. Бу Менә хәзер үзгәрде Зифата. Һәм? Җырлар яза, режиссер булам ди. Ул бөтенләй бүтән дөнья кешесе. Минем өйдә икенче Илфак яши, Илфакның камилләштергәнрәк версиясе. Минем малайга 14 яшь. Мин аның белән Илфак белән сөйләшкән кебек сөйләшәм, ул мине яшәргә өйрәтә. Ул бөтенләй бүтән төрле кеше. Ул менә бер төрле генә карыйсың, бүтән караш белән шушылай иттереп китереп куя, шаккатасың. Әйе, шулай да булырга мөмкин бит дип. Мин аны күрмәскә мөмкин, ул күрә, икенче якларын күрә. Ул Илфак малай. Аның һәр нәрсәгә үзенең фикере бар. ул синең белән күңелдәшме? Аңлыймы синең күңелне? Серләшәсезме? Без Сөйләшәсезме? аның белән бер вакытта да малай белән әни кебек булмадык. Без аның белән дуслар. Без кайбер вакыт сөйләшеп утырабыз да, әни син бит әни дип куя. Гайбәтләрнең барысын да күтәрә алам, үземә алганнарын. Балама кагылышсы булмаса, әгәрдә кагылмагыз улыма дип бик матур фикер әйтеп куйган идең, тагын бер ассызыклыйсы килә. Чөнки тамашачыларыбыз, телевизор караучылар арасында да төрле халәттә кемдер инкар итә, кемдер Әйе, Зифапа, мин бөтенләй андый нәрсәгә хәзер янып пешеп бетте мине, мин игътибар итмәскә тырышам. Үз гомерендә бер генә тапкыр да мине шәхсән белмәгән, якыннан күрмәгән, минем тормышымны әз генә дә чамаламаган, абайламаган кешеләр шуның кадәрле күп әйберләр сөйлиләр. Мин менә мәсәлән Уфа каласына кичә килдем бит инде, үзем турыда шундый хәтле күп әйберләр ишеттем. Минем өчен яңалыклары бар. Яңалык түгелләр дә бар, но яңалыклар да бар. Әле шулай юкмыни ул дип, мин үзем турында үзем белеп кайтып китәм. Безнең халык шуның хәтле фантазер. Ул үзе бер нәрсә уйлап чыгара, менә кешенең авыр моменты була. Бер матур гына әйтем бар. Соңгы арада бер дә шатлык югы, ярар күршенең сыйры үлде әле дип. Менә шундыйрак. Хәлемә кермәгез юатып, юанышта барлык юк шуты. Өйрәтмәгез ничек яшәргә, сүндердем күңелдә юк утым. Дәшмәгез, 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 тимәгез, тимәгез ярама. Артык зур һәм тирән ул яра, йөрәгем урталай ярыла. Дәшмәгез, дәшмәгез, дәшмәгез,
Тимәгез ярама, артык зур һәм тирән ул яра. Йөрәгем урталай ярыла. Мин аптырап, шундай бик кызыклы халәттә утырам. Сине мин күпме-күбрәк күреп торам, шул кадәр ныграк аңламыйм, Илсия. Шул кадәрле Илсия Бадретдинова җырчы буларак аңлыйм, җырларын яратам, бигрәк тә теге үзе күтәргән, теге проблема күтәргән җырларын, лирик җырларын, ул лирик җырларын җырлаганда күз яшьләр төшеп китмичә, мөмкин түгел сине тыңларга. Син әле үзеңне аңлап та бетмисең, синең ички дөньяңда шундый бер матур тибрәлеш бар. Син шуларны фәкать лирик җырларында бирә аласың дип мин гапләшмим кешеләр белән, бәлки килешмәсләр. Мин үзем иҗатчы буларак шулай кабул итәм сине. Бу җырларың башкаларга караганда һәм инде Мен Азиф Анагаевдан мондый сүзне ишетеп төнәй. әйе, чынлап та, менә кайбер кеше әйтер, әйтергә кирәк. Вакытында Айдарларны укыткан зур бөек шәхесләрне кеше иткән Миңгелгалиев бу җырчы түгел дигән Илсия Бадретдинова турында. Кайчандыр әйткән һәм еллар үткәч, ул үзе сине янга килеп, хәтта гафу үтенеп, дөрес әйтсәм әгәр дә үпкәләтәсем килми андый олы шәхесне. Сиңа шундый матур җырларың өчен рәхмәт, тавышың өчен рәхмәт дигән кеше, шулай булмышыңны кабул итеп, канатландырып җибәргән кеше. Менә шуңа күрә беләсеңме ничек төрлегә халәткә керәсең син. Миңгелгалиев, хәтле Миңгелгалиев алдында син үзгәрештә яңадан икенче кеше булып чыккансың. Мин менә карап шул соравыңа шундый җавап. Күпме мин сине якынрак беләм, шул кадәрле син миңа мөгъҗизә, шул кадәрле аңлаешсыз һәм кызыклы шәхес. Шәхес дигән әйберне әйтеп куясым килә бу көнне. Шуңа күрә Илсия, менә тапшырны шундый кызыклы итәсе килә. Менә кайда синең концертың хәзер була? Тагын нинди тамашачыларыңа аның өчен Instagram бар, аның программалар эшләүчеләре бар. Минем син булганда бик кызыклы сорауларга җаваплар алып куясым килә. Менә син аңлыйсың, менә не ул колхозда шулай булырга тиешләр. Менә бая бик кызык кына сүз әйттең, берәү куфайка кигәннәр. Рәхмәт инде президентка, минем куфайкам. 15 ел элек алынган куфайка, аның 6 төймәсе 6 төстә, 6 төрле җип белән тегелгән. Искенкәем ул соңгы тапкыр ярты ел элек алган зарплата. Но ул сөйли безнең менә шулай, менә безнең менталитет ул. Куркаклык. Рәхмәт инде безнең президентыбызга, менә матур гына яшәп атабыз, менә. Молодец, шөкер итә беләсең икән, молодец. Но менә бер кеше әйтә, ике кеше миллионлаган татарлар шулай әйтә башлыйлар, менә шуның өчен утырып торабыз булмай. Илсия Бадретдинованың тамашачылар арасында еш була микән җитәкчеләр? Глава администрациялар, башлыклары, исемнәр белән әйтәсе килми, Башкортстанда да, Татарстанда да бар килеп утыралар. Һәм мин ачыктан-ачык әйтәм, димәк, мен әйтәм, бу кешенең куркырлык әйберсе яшерерлек. Чөнки минем һәрбер концертта чыга ниндидер җырлар бар, провокацион һәм башкасы. Ул халык белән бер рәттән килеп утырган икән. Димәк, ул куркмый дигән сүз. Бик зур хөрмәт белән карыйм. Бер-ике генә сездә дә, бездә дә, Татарстанда да. Бер-ике генә җитәкче бар, үзләре билет сатып алып кирип утыралар халык арасына. Ходаем, Раббым, мин әйтәм, не может быть. Безнең җитәкчеләр билет сатып алсынмы? Бу башка сыймаслык хәл. Ул бер рәтне ала, буеннан буена. Бүтән туганнарын, дусларын һәм башкаларын, әле ул яңадан сорый, бер 20 билет бирегез әле дип. Аннан соң клуб директоры килә. Сез безнең җитәкчеләргә рәхмәт әйтегез инде, соңыннан ям сезне хөрмәт итеп килеп утырганнар бит. Мин рәхмәт әйтергә тиешме? Алар бөтенесе минем концертны бушка карагангамы, аңлый алмыйм мин. Мин бит киләм, мин арендамны түлим, билетны сатам, мин көчләп тутырмыйм залны. Мин эшлим, мин налог та түлим, хөкүмәткә һәм башкасында. Менә бу безнең менталитет, Зифапа. Илсия, синең бик күп җавапларыңнан соң нокта куймый гына үтеп китәм, сизәләдер тамашачылар, чөнки әңгәмәдәш белән килешеп туктыйсың сүзнең ахырында. Безнең киресенчә бара. Илсия үзенең калыбында, мин үземнең калыбында килеш сөйләшү бара. Илсия, ярый, менә җитәкчеләрен дә шулайрак иттереп тәнкыйтьләп тә алдың. Менә иртәгәдән сине куйдылар ди, бер арыгына түнкәрелеп биткән колхозга җитәкче итеп, нәрсәдән башлыйсың? Халыкның күрешен ишәтәсең. Ничек мине куярга мөмкин? Минем аны хәтле бакылым юк, мин бармыйм анда. Куйдылар ди.
Куйдылар бардың, мәсәлән баштан халыкның теге иске куфайкаларын ничек нәрсәгә алыштырасың, наркотун алып бирә алмыйсың, син аларга икенче Юк, булып әлбәттә. нишлисең? Белмим, бу турыда уйлап Халыкны яшәеш, көнкүрешен яхшы якка үзгәртер өчен нәрсә Юк, мен аның эшләргә. хәтлек акылым булса, җырлап бирмәс идем, мәсәлән, мин китереп. Миңа чыгалар. Ульяновск өлкәсеннән чыктылар, депутат булып килегез әле безгә дип, безнең халык. Депутат итеп Кем башка шәп булыр иде депутат. Күп Татарстанда бер ханым язган иде шулай. Нишләп халыктан сорамыйсыз соң менә ул баллотировать итәргә, сез баштан менә былай гына сорау үткәрегез әле дип. Кемне баллотировать итүен теләр идегез дип. Без меңнәгән кешеләр сезнең өчен җавап языр идек дип. Безнең депутат булып. Минем аның хәллек акылым юк бит хәтта. Кара әле. Менә бит үзең яңадан бер чыгарып торасың, бер әйбер әймәй, син шын менә тулаем өлгергән депутат бит. Минем Хата. юк. Ни шундый әйбер проблемалар күтәрер идең, җыр аша гына түгел, булай да бәлки шишелер дә иде бик күп кенә проблемалар. Юкка гына син менә шулай дип. Ну, мине инде әле генә сайларга җыенмыйм, хөрмәтле тамашачылар. Беләсезме ничек? Колхозларда да үз хуҗалары үзләре эшләп торалар. Әле без инде хыялланып кына утырышта. Ниндидер бер шундый пычак өстеннән барган кебек. Менә бу тамашачылар һәм артистлар арасыннан да карыйм мин. Әгәр дә әз генә мәсәлән син дәрәҗәлерәк икәнеңне күрсәтә башласаң, халык синнән ваз чигә. Моментально. Ишәб әле бу кыйбатлы машинада йөреп чит илдә ял итә дә. Бу бит әле миңа 50 яшь, мин чит илгә барганым юк әле, ничек мин моның концертына барырга тиешсең әле. Һәм мин аларны да аңлыйм. Менә син гомерең буена авылдан бер кая чыгып китә алмыйча колхозда эшлә. Һәм ниндидер анда 20 яшьлек кыз бала, студент җырчы килеп чыга да, 7 миллионлык машинада клип төшерә. Менә булай иттереп, мин аларны да аңлыйм. Шул ук вакытта, әгәр дә алар дәрәҗәсенә төшеп, һәрбер теге әйткән сүзләрен башыннан сыпырып утырасың ки, авыр шул, дә бәрәңге ашыкта сулакер белән ярар дип. Алар сине хөрмәт итүдән туктыйлар. Шунда ук. Менә шушындый бер пычак өстеннән бара артистлар да бүгенге көндә. Бит баксаң, син сәхнәдә шул җырларың белән халыкка якын юлларын зисең түгелмени? Табын артында аракы эчеп утырганда тыңлаган җырчы белән сәхнәдә җырлаган җырчы икесе ике төрле кабул ителә. Бит баксаң, безнең бөек йолдызларыбыз да корпоративларда, Әлбәттә. юбилей тантаналарында да Әлбәттә. чакырылалар. Әлбәттә. Сез Һәм дә барасыз, җырлыйлар. мин дә барам. Әлбәттә. Бу безнең ипиебез, бу безнең эшебез. Алай булырга тиеш түгел. Бу килә минем уйлавымча шунлыктан безнең базар бәләки. Менә мәсәлән, урыс җырчылары, анда Европа җырчылары турында сүз дә юк. Алар урыс җырчыларын алыйк, үзебезгә якынракларын. Алар ясыйлар 5 елга бер программа. Ул программада булырга мөмкин 3 яңа җыр. Аның калганнары хитлар. Яңа костюмнар тектерәләр дә чыгып китәләр. Россия һәм урыс тамашачысы шуның хәтле күп. Алар 5 елдан соң гына әйләнеп киләләр икенче точкага. Шушы программа белән һаман сайын йөрәләр, алыштыралар да киләләр. Без ел сайын 20 җыр яздырырга кирәк. Һәр күлмәкләрне алыштырырга кирәк, сәхнәне алыштырырга кирәк, монда барырга кирәк. Аннан соң әле әйтәләр, сез безнең район бик бәләкәй бит инде, узган елда гына кергәнегез, тагын килдегез, менә 1 елда үтмәде бит әле дип. Безнең базар бәләкәй. Менә шуның өчен артистлар баралар корпоративларга. Җиңел акча. Барасың да өчен җырлыйсың да акча бирәләр, җиңел. Җиңел акча әлбәттә кызыктыра. Тамашачыларның нинди аралык өлкәннәр һәм яшьрәкләр аралыгын тотар өчен билет хаклары белән бәйле бит инде. Моны ничек тотарга тырышасың? Менә авылларга барганда үзең беләсең, халык соңгы акчасын да биреп килергә мөмкин. Син инде кайбер җирдә барганда әйтәләр инде, юк инде мин йөрмим анда 150 тәңкәгә билет алдырып, минем бит инде чыгымымны бензинымны капламый диләр. Мин дә йөри алмыйм андый акчага зыпапа. Шуңа Бүгенге күрә- көндә минем төркемдә 9-10 кеше. Әйе. Һәм алар бөтенесе дә тере музыкантлар һәм алар бик дәрәҗәле музыкантлар. Аларның бәяләре Ашатырга, кыйбат. йөртергә, киендерергә. Әлбәттә. Ашатырга, киендерергә, йоклатырга, һәр көнне аларга үз бәяләрен түләргә кирәк. Бөтен организацион сорауларны чишергә кирәк. Һәм минем бит инде әзме күпме калса, мин бит тоже бөтенләй үк тиле түгел, миңа да акча кирәк булганга йөрим. Томында миңа сорау бирәләр. Сез безнең менә тамашачыларга концертлар ни сәбәпле куясыз? Менә бу нәрсә дигән сорау. Менә өйдә утырасым килмәй дә чыгып китәм. Түгел бит инде. Яшәргә тырышканга күрә. Юк инде. Йөрибез. Илсия, Рәсәй эстрадасын еш кына телгә аласың син сөйләшкәндә. Никтер аңа омтылыш бардырмы, аның дәрәҗәсендә булу теләге бардырмы? Аннары аларның кылыклары белән үзебезнең ничектер тигезләргә тырышкан ниндидер теләктә бар синдә. Кайчандыр хәтта Земфира белән дуэт җырларга да теләгең булган. Мин хәзер хыялың булган. хыялланам, әйе. Нишләп алай? Шәхес. Шәхес, кызыклы шәхес минем өчен.
Üzülüp Zinfiraның моңлы җырларына гашыйкмын дип әйтә алмыйм бит инде мин. Шәхес, Кызыклы шәхес. бүтән төрле кеше, шәхес. Менә бүтән төрле кеше дигән. Бүтән төрле кеше. Bütün артистлар арасында Илсия Бадретдинова да бүтән төрле. Менә бу сүз үзенә бигрәк тә яраклы һәм кагыла. Бар яхшы җырчылар, бар начар җырчылар, бар Илсия Бадретдинова. Бар Илсия Бадретдинова. Менә искитмәле. Илсия тапшыруның бик кызыклы тапшыруның ахырына табан йөгергән җил тизлегендә йөгерә минутлар. Нинди максат куйдың? Менә хәзер максатың мин уйладым беренчедән күтәрелеш биеклеккә алдың үзеңне, җитәкләдең. Төркемең дә бар, концертларың да, чыгышларың да өлгерә алмыйсың хәтта үзең артыннан. 180 концерт ела. Әле бу гел сольный концерт. Нинди максатлар куйдың? Дәү максатлар киләчәгеңә. Ничек күз аллыйсың син киләчәктә? Язмышыңны ничек күрәсең? Гомумән иҗатта син узак тукталыштамы иҗатта? Әллә бу вакытлымы? Аны турыда беркем дә әйтә алмый. Кызганычка каршы күпме тотынып торырмын, белмим, әйтә алмыйм. Ләкин әгәр дә сез минем теге иң төп хыял сәхнәдә озак еллар иҗат итү дип уйлыйсыз икән, сез бик ялгышасыз. Бу минем максат түгел. Һәрбер нормальный хатын-кызның максаты гаиләле булу, әни булу, яраткан хатын булу. Димәк киләчәккә үзеңне шул юнәлештә алып китмәктәсең. Мин китү белән генәмени. Мин кызык, бу бик зур проблема, миңа гына кагылган түгел, бу Рәсәй проблемасы. Менә бит әле тапшыруны бетерәм дисез. Сөйләшеп утырасы килә, озак иттереп. Рәсәйдә халык саналы буенча статистик мәгълүматларына нигезләнеп, мин әйтә алам, бүгенге көндә бер иргә 7-8 хатын туры килә. Беләсезме? Беләсез әлбәттә. Беләбез. Бу бүтән ирләрнең санын бергә алганда. Монда шушы алкашлары, наркоманнары, импотентлары, төрмәдә утыра торганнары, бер-берсен ярата торганнары, монда бүтәнесе бергә кергән. Менә шушылар арасыннан хәзер нормаль ирләрне алабыз да, и килеп чыга, якынча яңадан 2-гә тапырлар була теге хатын-кызлар саны. Ярар берсе-берсенә өйләнешеп матур гына гаилә итеп торалар ди, теге хатыннарның нинди гаебе бар? Менә шуннан килеп чыга проблема. Монда ярты Казан, ярты Уфа тулы. 35-40 яшендә ыжгырып тора торган хатыннар, ялгыз хатын. Мин дә шулар белән ярып бирим бит, барып чыктык бит. Максат куелганмы шулай да тормышка чыгарга киләчәктә? Һәрбер кешедә дә максат, һәрбер нормаль хатын-кызның. Бик кызык кына хәл. Ян-яланнан утырабыз ресторанда дуслар белән. Бер иптәш кызга 40 яшь тула. Бу инде әзрәк шампанский салып алды, күңел йомшаган да, утыра. Кызлар, мин аңламыйм, нигә кияүгә чыгаргасың? Менә, все, карарга, асрарга тагын, все, мин сезгә официально әйтәм, мин кияүгә чыкмаячакмын. Юк, чыкмыйм. Я так решила. Решила она. Бәк шигыры. Юк. Юк, бу бүгенге көндә зур гына Рәсәй проблемасы. Юк. Шуның өчен бу минем генә максат һәм хыялдырдыр дип уйламыйм мин нишләптер. Бу проблема. Бүген тамашачыларга, үзеңне Илсия Бадретдинова дип танып белүчеләргә, Башкортстан тамашачысы гына түгел, безнең төрле өлкәләрдә һәм Татарстанда да туган телне хәзер яратып карыйлар. Ни әйтеп калдырыр идең Илсия? Беренчедән, бик рейтинглы тапшыру. Мин бу хакта белеп килдем. Хәтта миңа шундый сүзләр әйттеләр, син кем янына барганыңны беләсеңме? Елатмыйча туктамый, Зифапаң сине бүген дип. Шуның өчен шушындай тапшыруга чакырганыгыз өчен мин сезгә бик рәхмәтлемен. Икенчедән әйтәсе килә. Гел генә проблема белән яшәп булмый. Әз генә җилләнеп кайтырга кирәк, концертларга барырга кирәк, матур күлмәк күрсәтергә кирәк, кешеләр карарга кирәк, үзеңне күрсәтергә кирәк. Әлеге дә баягы теге кешеләр шәйнәп кайтасың, шунда онытылып тора һәм башкасы. Аралашырга кирәк, концертларга йөрергә кирәк. Туган телне карарга кирәк, матур итеп яшәргә кирәк. Мин күпме генә баналь булмасын, сәламәтлек телим. Бәхет, акча телим. Булсын әле. Булсын, барыбызга кирәк. Булсын әле, булып торсын әле. Миннән иң изге матур теләкләр, мине яратканнарына да, мине яратмаганнарына да, мин бөтенегезне дә яратам. Менә шундый инде ул бүгенге кунагыбыз. Әле аның эштән берендә аша алмадым дисәм дә иманым камил. Илсия килүеңә бик зур рәхмәт. Ярак чакрымнарын якын итеп, ил шартлатырлык батырлыклар бәлки сәнгатең белән эшли алмассыңдыр. Ләкин куйган максатларың, ниятләреңә ирешү өчен узган еллардагы әрнү сагышларыңны басарлык матурлыкларга омтылыр өчен тайпылмаска, чигенмәскә,
чит якларга, чит тарафларга түгел, үзеңнең матур сыйфатларыңа таянып яшә. Һәм алдагы гомерләреңдә матур бейеклекләрдә синең афишаларыңны күргәндә мин исән дип түгел, безгә карап елмаеп, мин бәхетле Илсия Бәдретдинова дияргә булсын. Менә шундый матурлыкта бүгенге тапшыру, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы үз эшенә нокта куя. Әлеге минутларда Илсия белән сөйләшеп, үземне илһам күтәрелешендә дип хис итәм. Шундый халәт миндә, туганнар. Илһам күтәрелеше ул күңелнең бийеклеге, канатлы чагы. Әйе, без беләбез, Илсия. Синең белән икәү канатлар күктә үсми. Канатлар җирдә үсәләр. Аны Илсия кебек җир тырнап, үрмәләп булдыралар. Яшәү, яшәргә тырышу белән билгеләнә. Шундый матур теләкләрдә калабыз сезгә дә. Күрешкәнгә кадәр.